Бисмиллаһир рахманир рахим. Миһурбан һәм мәхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Игътибарыгызга бөек ислам тәгълиматына багышланган дини, иҗтимагый вә милли программабызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Әссәламегаләйкүм, газиз вә газамәтле кардәшләр, хезмәти Коръәниядә тугры аркадашлар! Олуг халкыбызның авыз җәүһәрләрендә, Сибелә чәчем җилләр искәндә, Өзелә үзәк исемә төшкәндә дип без һаман да сулыгып-сулыгып җырлыйбыз. Газиз кардәшләр, бүген Мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында Америка Кушма Штатларыннан килгән, Сан-Франциско штатында имам-хатыйб вазыйфасын башкарган Абделдаян Сафа углы белән күрешәчәкбез. Әйе, җир түгәрәк булганчы, ил түгәрәк булсын, диләр. Димәк, илләр, дөньялар тыныч булсын дип догалар кылмактабыз. Каршыгызда Абделдаян абзыебыз Сафа углы. Хуш килдегез безнең студиябызга. Хуш булдык. Абдулдаян абый, әлбәттә, бөтен Россия халыкларына да, Татарстанда һәм Башкортстанда сезне шактый күп кешеләр беләләр, зыялыларыбыз белән аралашасыз. Менә бүген Абдулдаян абзыйбыз Сафа Али җәнаплары Башкортстан Республикасындагы Даплайн ширкәтенең рәсми һәм самими чакырылышы белән килде мөхтәрәмә Гөлниса ханым Акбашева. Ул татар, башкорт иҗтимагый үзәкләре белән бик тыгыз мөнәсәбәттә. Хәбәрегез булсын ки, бу көннәрдә Абдулдаян абзыебыз Сафа җәнапләре, башкорт профессиональ сәхнәсенең җәүһәре Айдар Галимовның юбилей мөнәсәбәте илә безнең республикабызга килде. Әлбәттә, аның рухы, күңеле илебезне, Ватаныбызга хөрмәт, җыр сәнгатебезгә, әдәбиятебезгә мәхәббәте китерде. Абделдаян абзый, тагы да бер кат хуш килдегез. Әссәламегаләйкүм. Вәгаләйкүм әссәлам. Хуш килдек, хуш булдык. Абделдаян абзый, әлбәттә, безнең тамашачыларыбызга сезнең тәкъдир, сезнең гомер. Менә бит әйтәләр, китапларда кеше язмышы, кешеләрдә дә китап язмышы диләр. Сез үзегезнең чыгышыгыз, тәкъдирегез хакында бераз сөйләсәгез иде. Минем исемем, әйткән кебек, Абдулдәйян Сафа. Мин 1934 елында Япония шәһәренең Токио шәһәрендә дөньяга килдем. Аннан соң да Япониядә безнең әтиебез Әсәс Пермь губернасыннан чыккан вә 1916 елында аскәргә киткән. Аскәрдә Руманиядә алманнар белән сугышкан вакытта Руманиядә әсир калган. Аннан соң да таби Русиягә кире кайткач Сибиргә җибәргәннәр аны. Сибирдә берничә аркадаш иптәшләре белән бергә поезддан атлап Кытайга киткәннәр. Үзенең авылына кайта алмаган вә Кытайга китеп, Кытайдан Кореяга кереп, соңга Япониягә килгән. Шулай итеп, әтием 1924 елдан башлап Япониядә мәхәлләбезнең Япониядә мәхәллә корылган, мәктәп ясалган, мәчет ясалган. Ул мәчетнең мөәзинлеген вазифасын үтәде вә 1960 Бишләре дә имам хатип булды вә Токио шәһәрендә. Токиода, Токио шәһәрендә. Вә татар мулласының иң соңгы мулласы хезмәтен 1984 елына кадәр вазифасын 52 елдыр дин юлында хезмәт итеп, Япониядә вафат итте. Димәк, ул вакытта, ул дәверләрдә Токиода. татар мөселманнарының үз мәчете, үз мәдрәсәләре, үз мәктәпләре булган. Бар иде. Мин, мәсәлән, ул мәктәптә 8 ел укыдым вә бөтен диндән тот, Коръәндән тот, бөтен әйберләрне мәктәптә безгә өйрәттеләр. Аннан соңра, таби, зур сыйныф дигән нәрсә булмады, сигездә бетә. Күп балалар бишне бетергәннән соңра американ мәктәбенәме, япон мәктәбенәме киттеләр. Мине бераз озаграк калдырдылар, чөнки әтием динне күбрәк миңа өйрәтергә тырышты. Аның өчен ул йөздән хәзер динне бераз белеп, Сан-Францискода 1991 елдан соңра бүгенә кадәр әлдә безнең мәхәлләбезнең дин эшне алып барып киләм, имамлыгын вазифасын эшләп торам. Абдулдаям абзый, безгә мәгълүм, сез әле бераз Япониядә яшәгәнсез. Аннан соң сез ниндидер тәкъдир кулы белән аннан соң Төркиягә күчкәнсез. Әйтим, әйтим. 1934-тән соңра Японда Икенче дөнья сугышы башлады. Аннан соңра да безне Япон хөкүмәте начар карамады, таби, бик яхшы безгә карадылар. Ама 45 елдан соңра Бөтен Европ, Ауропа кешеләре, вә хәтта әҗнәби дип әйтим, әҗнәби кешеләре яшәгән Япониядә, япон хөкүмәте диде ки, ак урыслар дип әйтәбез, татарлар булсын, бездә урыс паспорты булмаган өчен, япон хөкүмәте безгә калырга рөхсәт бирми. Сезне, диyor, мәмләкәттән чыгарырга мәҗбүрбез, чөнки сезнең паспортыгыз юк. Аннан соң безнең әтиләребез бөтенесе без мөселман дигәчтән төрек хөкүмәтенә мөрәҗәгать ителде вә төрек хөкүмәте безгә Анкарадан кеше җибәрделәр вә безгә төрек ватандашлыкны бирделәр. Ә төрек ватандашлыгын алганнан соң ни була? Аларда аскерлек хезмәте бар. 18 яшьтән өстәгеләргә аскерлек бар. Без биш малай Безнең өйдә әтием сәфәрәткә әтиемне чакырганнар, әйткән, Айнар әфәнде, сездә яшь егетләрегез бар, аларга аскәрлек хезмәте булганны беләсезме? Әтием, белми идем андый әйбер булганын, дигәчтән, әтием кайтып килде дә, безнең бөтен балаларны җыйды вә абыемнан башлап, бөтенсеннән, син барасың, син барасың, син барасыңмы, дигәчтән, беркем дә бармый. Беркем дә барасы килми аскәрлеккә, диме? А, әтием инде инсанга чыдый алмады. Улым Абдулдаян, син барасың, диде. Алай иттереп, 1956 елда бер букчаны алдым вә киттем Төркиягә аскәрлек хезмәтен эшләргә. Таби, минем мин дә э, бераз да укума э, университетта укыганым өчен э, Анкарага килгәчтән Миңа хезмәт өчен ядәк субай, субай дип офицер леккә мәктәпкә кердем вә аны тәмамладым вә бер офицер буларак Төркиядә хезмәт иттем. Аннан соң Төркия Ничә ел анда хезмәт иттегез инде? 57-дән 59-га кадәр. 2 ел хезмәт иттем. Анда 259-дан соң әнием Япониядә, "Но, улым, кайт инде, кайт." Халбуки мин анда төрек лисанын бик яхшы өйрәндем. Дусларым да булды. Аның өчен мин әниемә әйттем, "Бераз калам." дип әйтеп, 1967-гә кадәр Төркиядә 11 ел ярым калдым. Аннан соң да ни булды? Хәзерге минем хатыным булган Рөкия ханымны таныштык вә әтисе Рөкияне мин кызымны сиңа бирәм, ама бер шарт белән. Син әгәр Америкага килсәң, Кызымны бирәм. Ә, мин теләдем Рүкияне Төркиягә килсен мине белән бергә. Халбуки әтисе, әнисе киресенчә мине теләделәр. Сол мин тагы бер букчаны алдым да, тагы Америкага киттем. Шулай иттереп 67-дә бергә аилә кормая кырдык вә бергә яшәдек. Менә бу елны арабызда там 50 ел була. Бергә торуыбыз. Шулай булды инде. Америкага килгәндән соңра Безнең мәхәлләбез бер 300 кешегә якын бер мәхәлләбез бар. Шул мәхәлләдә искедән килгән динне белгән кешеләр муллалыкны алып бара иделәр. Мин Сан-Франциско мәхәлләсенең дүртенче мулласы буларак хәзер 24 елдыр муллалык хезмәтен эшләп торам. Абдулдаян абзый, әлбәттә, зур рәхмәт бу менә бу мәгълүматлар өчен. Димәк, иптәшегез Рөкыя анабыз, ул Америкада туган. Юк, юк, ул да Япониядән. Ул да Япониядән. Ул да Япониядән. Әмма без Токиодан, ул Кобе дигән шәһәрдән. Әмма без белешмибез, әтиләребез әтиләре белән белешәләр. Әмма мин Рөкия белән таныш белми идем. Белми идем. Әмма ул да ул Төркиягә, аның гаиләсе Төркиягә һич кермәде. Төркиягә бармадылар, турыдан-туры Америкага göçmen göçmen иттеләр. Менә шушы дулкыннарда хәзер сезнең игътибарыгызга Гаян Арсланның Ватан һәм милләт, туган җиргә багышланган шигырьләрен тәкъдим итәбез. Каршыгызда Гаян Арслан. Хезмәттәшләрем колагына. Башкортстан, минем Башкортостан, Күп милләтле шаян җырлы ул. Бөркет оя кора тауларына, Диңгезгә тиң иген кырлы ул. Куенында ниләр ятмый аның, Байлыкларының белмим исәбен. Калачларын күкрәгемә терәп, дусны сыйлар өчен кисәмен. Балларының тәме тел очында, җанга шифа, кымзын уртласаң, сый-хөрмәтле булыр авызларың, һәр милләтен аның хупласаң. Әй, күңелем, шаян күбәләктәй, талпынасың дәртле чакларың, Башкортостан, гүзәл Башкортостан, сагындыра туган якларым. Рязань шәһәре 60 нчы ел. Тамыр һәм кыя. Авылым каршысында, тау башында бер имән бар, таныш күпләргә. Әйтерсең ул зәңгәр күк йөзеннән әзерләнгән йолдыз чүпләргә. Бер карасам күздән югала ул, бөдрә болытларга төренеп, әллә имән кояш нурын шулай эчә микән димен үрелеп. Нидер әйтер идем шушы хакта, Имән сиңа хас бер сүз табып, Таулар куенына тамырларың Ничек үтте икән таш ярып. Җилләр исеп узса авар кебек Тау куенына имән чайкалып, Тик кәүсәсе аның селкенми дә Карап торам шуңа таң калып. Киртләч-киртләч кыяларны ялгап, Тамырлары үткән тирәнгә, Кыя ташлар үзе тора төсле асылынып шушы имәнгә. Тау йөзендә сырлар арткан саен, еллар үтә тора, юртаклап, имән тамырлары аудармыйча, кыяларны тора кочаклап. Аяз күккә карап үскән имән тыңлый-тыңлый көннәр сулышын, Үз пульсымнан капшап тоям бит мин кыяларның йөрәк тибешен. Һәрбер таңда кыя бу имәнне тәбрик итеп гүя баш ия. Халкым кыя, имән тамырлары безне җитәкләгән партия. Каршыгызда Америка Кушма Штатларыннан килгән Сан-Франциско штатында имам-хатыйб вазыйфасын башкаручы Габделдаян абзыебыз Сафа. Габделдаян абзый, әлбәттә, безнең галимнәребез, тарихчыларыбыз һәрвакыт безгә Милләтне саклаучы көч ул дин, ислам динебез һәм тарихыбызны, мәдәниятебезгә якын булу дип безгә һәрвакыт аңлатып торалар. Абдулдаян абзый, менә сез инде күп илләр, күп мәмләкәтләрне, күпне күргәнсез. Инде сез шундый яшьтә, хәзер сез укыганыгызны гына сөйләмисез, сез яшәгәнебезне сөйләүче аксакалыбыз. Менә сез үзегез шулай да ислам диненә ничек күңел салдыгыз һәм Ислам тәгълиматына ничек килергә булдыгыз? Әлбәттә, минем әтием мөәзинлектән имамлык, ул Пермь губернасы ягында торгандук, мулла мәктәбенә барып укыган кеше, бик шигырьләр дә яза, бик татарлыкны бик алга алган кеше. Ул безгә һәр көнне утырып, Безгә динне укырга, бисмилләдән тот, бөтен сүрәләрне укырга, ни, бөтен намазны ничек кылырганы әтием өйрәтте. Вә татар мәктәбендә сигез ел укыгачтан, алты ел сыйныфны бетергәндән сора җиде-сигездә диндән башка бер дәрес юк иде. Динне генә өйрәндек вә чок шөкер, арабча да укыйбыз, таби, Коръәнне дә укый алабыз. Укып шулай өйрәндек. Аннан сора да Япониядә яшәгән вакытта бик күп мосылман мәмләкәтләреннән Япониядәге университетка мосылманчылыкны өйрәтергә дип бик күп профессорлар килде, имам-хатиблар килде вә аларның бер Египтән килгән доктор Самни дигән кеше белән мин илгиләндем. Ул кеше миңа мөкәммәл бер шәкилдә Коръән укырга, аннан соң динне нәрсә икәнен бик каты өйрәтте. Анда өйрәнгән идем. Соңга Төркиягә киткәчтән аскәрдә вакытта Төркиянең дә мин Анкарага якын йирдә Полатлы дигән йирдә аскәрлегемне яптым. Аннан соң да аскәрлегемнән субайлыкны алгандан соң, офицер булганнан соң мине Күзәй ягына, Элазы, Малатия, Диярбакыр ул тарафка җибәрделәр. Анда бер һәр көнне намаз, эш беткәчтән намаз кылына. Шунда бер яшь кенә 23 лә 22 яшьләрендәге Эскишәһәрдән килгән шундый яхшы динне алып бара торган малай, егет, аны белән бер ел Һәр көнне намаз кылу, аннан соң ничек укырга, ничек макамны алырга дигәнне шунда өйрәндем. Аннан соң да бу гадәткә кергәндән соң инде һәр көнне үзем укый идем. Шул шу шәкилдә мин әни араб мәмләкәтенә барып имамлыкны укыган кеше түгел. Үз, үз, үзем өйрәнгән куәтле шу шәкилдә мин күбрәк динне өйрәндем. Абдулдаһир абзый, Сан-Франциско, әлбәттә, Американың бер штаты. Менә бу шәһәр мәркәзе бит инде. Җомгага анда күпме кеше җыела һәм ул җомга хөтбәләрен, вәгазьләрен ничек, нинди телдә алып барасыз? Бу безнең мәхәллә татарлары, маалесәф дип әйтәм, картлар күбесе инде вафат итеп китәләр. Аның өчен яшьләребез җомга көннәрне бөтенесе эшлиләр. Шуның өчен безнең мәхәлләнең мәчетендә җомга намазын берничә мәртәбә эшләргә тырыштык, әмма кеше җыелмый. Кеше җыелмагачтан безнең татар мәхәлләсендә җомга намазыны алып барырга булмый дигән шундый вазгыятькә төштек. Вә без хәзер яңа килгән терекләрнең группларында терек мулласы шуларга барабыз. Соңга Фиҗи мусулманнары бар. Аларныкына барабыз. Бер дә бераз берәр сәгать барган җирдә пакистанлыларның мәчет. Бик күп мәчетебез бар. Минарасыз таби мәчет таби, ама бик күп йирдә булган өчен мин кунак кебек барам. Кайсы көннәрне мин миңа укыттырырга да кушалар. Ама безнең татар мәхәлләсенең бинасында җомга намазы хәзер maalesef укылмый. Алай икән. Абдулдаян абзый, менә күптән түгел генә 21 февральдә Бөтендөнья туган тел көннәре үтте. Моны ЮНЕСКО шулай билдәләгән. Безнең Ватаныбызда да ул үткәрелә башлады. Менә шулай да Америкада шартларында, аның мохитендә безнең милләтебез, аның теле файдаланыламы, яшьләр моңарга әвәсме һәм бу вазыйфаларыгызны сез ничек гамәлгә ашырасыз? Бу таби яшьләргә, мәсәлә, әтиләребез ничек безне йитештерде, безне ничек динне өйрәтте, ничек татарлыкны алып барырга, ничек башкорт, татар йирендә үскән кешеләр кебек дип безгә өйрәттеләр, ама без хәзер яшьләрне ул юлдан өйрәтергә бик зур, бик авыр. Чөнки күбесе татарча аиләсендә сөйләшелми, сөйләшелмәгәчтән динне дә бик авыр өйрәтергә. Халбуки минем улым, мәсәлә, мин өйрәткән өчен намаздан соңра да, таравихтан соңра да хөтбәсен дә әйтә, аннан соңра да салаватын да әйтә, Коръәнен дә укый ала. Әмма бик аз яшьләр. Абдулдаһир абзый, Рөкыя иптәшегез, хатыныгыз белән сез ничә балалар үстердегез, җитештердегез? Ике балабыз бар. Бер малай, бер дә кыз. Икесе. Малаебыз өйләнде, әмма американ кызы белән таби. Әлбәттә, без теләгән идек татар кызы булса яхшырак дип, әмма бу мусульманлыкны кабул иткән бер кыз. Вә хәзер инде Рөкия, минем ханымым, аны бик яхшы гына юлга керетте. Татар ашларын да пешерергә бик яхшы гына киленебез бар. Бер тәнә торныбыз да бар. Оныгыгыз. Оныгыбыз, я. Исеме кем инде аның? Алара. Алара. Алара исемле, 6 яшендә. Тәүфикле булсын. Камал минем оғлымның исеме Камал. Кызымның исеме Адилә. Абдулдаян абзый, әлбәттә, сез ел саен, ике елга бер булса да, Россиягә килеп торасыз. Без сезне Бөтендөнья татарлары конгрессының кунагы булып та күрәбез Казанда һәм Мәскәүдә, һәм күбрәге Уфада. Чөнки монда сезнең дусларыгыз, сезнең дуслар белән илләр тулган. Менә Уфада, әлбәттә, Даплайм ширкәтенең рәисе, җитәкчесе мөхтәрәмә Гөлниса ханым Акбашева сезгә хөрмәт һәм ихтирам күрсәтә. Ә Рокыя апабызга да рәхмәт. Сез әле дә шундый дәрт, куәт белән Америкадан очасыз да, киләсез дә җитәсез, Аллага шөкер. Димәк, Рокыя апабызның сезгә мәхәббәте килешкән. Шулайдыр, шулайдыр. Әйе. Анарга инде мин күп вакытны рәхмәтләремне әйтәм. Чөнки мин үзем барыйммы, бармыйммы дигәндә ул килә дә киттек. Әйе. Киләбез. Шулай. Шулай. Хәерлесе булсын һәм дәвамлы булсын. Амин. Газиз кардәшләр, бүген каршыгызда Мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында Америка Кушма Штатларының Сан-Франциско штатыннан килгән имам-хатыйб Габделдаян абзыебыз Сафа. Габделдаян абзыебыз инде Ихлас мәчетебезнең асас корылышына хәер-фатихасын бирүче һәм еллар дәвамында юлыбызны яктыртучы мөхтәбәр шәхесләребезнең берсе. Ә хәзер ул сезнең фикерегезгә мөкатдәс китап Коръән Кәрим аять җәлиләләрен тәкъдим итә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمدا أبا أحد من رجالكم ولكن ولكن رسول الله وخاتم النبي وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة واسيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. Ve la tutugül kafirine vel munafikine ve zâ ezâhum ve tevekkel alallah ve kefâ billahi vekîlâ. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetil muttakin ve nedamtel gafilin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Cenab-ı Erhamer Rahimin. Ushbu okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in sahabın sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna başladık. Birinci Peygamberimiz Adem aleyhisselam ve sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa arasında gelip gitken bütün peygamberlerin ruhlarına bağışladık. Vasıl eyle ya Rabbi. Hususan şu okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'in sahabın Başkırstan şehrindeki İhlas Mescidine gelip size kullarını açıp amin deyip aytganların bütün vefat bulgan meyitlerinin ruhlarına bağışladık. Vasıl eyle ya Rabbi. Ruhları şad bulsun, onları cennette bulsun. Allah Subhanahu Teala günahlarını afu etip izgiliklerini arttırsın. Büyük Tengrimiz şefaatini barçamızga nasip ve mukadder eylesin. Bizlerden bütünümüzden razı bulsun. İşlerimizde uğuşlu bulup, sevdalarımıza uğuşlu bulunu sırrına mezar eyle ya Rabbi. Bilmediğimiz kazalardan bizleri bütünümüz sakla ya Rabbi. Hastalarga şifalık bir, borçlu bulganlarga, borçlu tülerge nasip eyle ya Rabbi. Bir gün gelecek de bizler de Allah'ın hallerinizi kelime-i şehadet ki Eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyerek cümlemizge küzlerimizi, avuzlarımızı yaburga nasip eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim hürmetine, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın hürmetine günahlarımızı affeyle ya Rabbi. İki cihan kıyaşı Peygamberimiz Aleyhisselam'ın şefaatini cümlemizge nasip eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azaben nar. Rabbena afir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahu Ekber. Газиз кардәшләр, бүгенге программабыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Ул сезләрнең өйләрегезгә ямь, ашларыгызга тәм, йөрәкләрегезгә илһам китерсен. Исән, имин булыйк, газиз кардәшләр.